Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва хулул гуктатан мин лисани яфкаху каули. Рабби яссир ва ла тугассир ва таммим бил хайр. Хадис дәресебезне 40 хадис китабыннан дәвам итәбез. Бүген 18 хадис тәртип буенча һәм бу хадиснең исеме Күркәм холык дип атала инде. Күркәм холык. Холык дигән сүз инде җәмәгать ул нрав була. Хусну, хусн ул күркәм, яхшы холык. Моның турында инде без ишеткәнебез бар. Холык турында. Холык ул күп кырлы. Берсе аның Аллаһ Тәгаләгә карата, икенчесе кешеләргә карата, үзеңә карата да шулай бит. Без аны инде э, алдагы узган дәресләрдә инде карап узган идек. Бу җәмәгать бу хадистә әлбәттә шушы күркәм холык турында гына э, сүз бармый. Монда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өч төрле киңәш биргән үзенең сәхабәләренә һәм бу әлбәттә аның сәхабәләренә генә кагылмый, ә бәлки аның бөтен өммәтенә кагыла. Без барыбыз да э, бу бөтен шушы хадисләрне үзебезгә алырга тиешлебез. Кемгәдер кагыла дип уйларга тиешле түгелбез, ә бәлки һәрберебез үзебезгә кагылганлыгын аңларга тиешлебез. Чөнки менә халыкның шушындый гадәте бар. Вагаз сөйләгән вакытта шушы кеше ишетә микән моны дигән дип тыңлау галәмәте бар, әй бит. Ишетә микән, менә бу кешегә менә бу как раз туры килә торган әйбер дип. Кешегә без адреслыйбыз күп вакытта. Үзебезне онытып, онытып, оныту сәбәпле. Шуңа күрә һәрбер кеше үзен э, кайгыртырга тиеш. Үзен тәрбияләргә тиеш. Бу хадисне Ган Әби Зәррин Җундуб ибн Җунада. Әбу Зәр дип языгыз инде. Әбу Зәр. Җундуб ибн Җунада. Бу аның исеме Җундуб ибн Җунада, Җунада улы. Әбу Зәр инде кушамат. Вә Әби Габдуррахман Муаз ибн Җәбәл. Һәм Әбу Габдуррахманнан Муаз ибн Җәбәлдән. Бу э, хадис ике сахабәдән килә. Әбу Зәрдән берсе, икенчесе Муаз ибн Җәбәлдән. Әбу Зәрдән һәм бер икенчесе Муаз ибн Җәбәлдән радияллаһу анһума. Аллаһ алардан разый булсын. Ан Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ илчесеннән. Болай дип әйткән, аларга шулай дип әйткән: Иттакиллаһа хайсума кунта ди. Аллаһка карата тәкъва бул. Аллаһка карата тәкъва булыгыз ди. Хайсума кунтә. Кайда гына булсагыз да, яки кайда гына булсаң да, менә һәрбер үзенең өммәтендәге һәрбер кешегә әйтә, адреслап. Менә һәр хәзер һәрберегез, һәрберебез мин бу миңа әйтә, һәрберегез миңа әйтә дип э, аңлап кабул итәргә кирәк. Менә күз алдына китерергә кирәк шулай. Без хәзер хадисне кайчандыр кемдер китергән дә, менә пәйгамбәр шулай әйткән дип түгел. Менә хәзер сезнең каршыгызда пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм һәм ул сезгә менә шәхсән һәрберегезгә, һәрберебезгә әйтә. Әй, үз авызы белән. Менә хәзер ул әйтсә безгә, э, ничек тыңлар идек без аны? Менә нәкъ шушындый халәттә тыңларга кирәк шушы хадисләрне. Иттакилләһә хайсума кунтә. Кайда гына булсаң да, тәкъва бул Аллаһка. Ягъни Аллаһдан курык, Аллаһ Тәгаләдән саклан, кайда гына булсаң да дигән. Кайда нинди генә урында булсаң да дигән. Һәм Вакыты яки урыны кайда гына булмасын, һәр вакытта синең белән йөресен тәкъвалык. Безне озатып йөрергә тиешле тәкъвалык. Безне бер нинди дә булса бер сакчы, безне әтиебез, укытучы, хәзрәт, кем дә булса озатып йөрергә түгел, безне нәрсә озатып йөрергә тиеш? Туры юлдан язмас өчен тәкъвалык озатып йөрергә тиеш. Ә нәрсә ул тәкъвалык, җәмәгать? Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди сиңа хәтле килгән пәйгамбәрләрне дә һәм сиңа да ди тәкъва булырга ди васыять иттек, әмер бирдек ди. Ягъни бу дөнья башланганнан бирле Аллаһ Тәгаләнең әмере тәкъва булырга. Тәкъва, әгәр дә сез урыс э, урысча язылган тәфсирләрне укып карасагыз, ул анда гел нәрсә дип язылган? Тәкъвалык богобоязненность дигән. Ягъни Аллаһдан курку. Ләкин монда курку дигән э, сүз юк ул. Ул ни өчен шушылай курку дип тәрҗемә ителә? Чөнки монда без җәмәгать Аллаһдан Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып сакланабыз гөнаһлардан, Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган әйберләрдән саклансак, ул була җәмәгать нәрсә? Тәкъвалык була. Һәм җәмәгать беләсезме, бөтен бәхетнең уңыш, бәрәкәт, Аллаһның ярдәме сәбәбе ул тәкъвалык. Менә сәхабәләрдән сораганнар. Мәсәлән, Абдулла ибн Мәсгуд, Әбу Һурайра ишеткәнегез бардыр. Анардан сораганнар, нәрсә ул тәкъвалык дип. Алар шушындый матур иттереп мисал китергәннәр. Мәсәлән, Әбу Һурайра әйтә: "Син ди юлдан ди чәнечкеле үлән үсә торган юлдан барганың бармы ди? Бар инде ди. Ә нәрсә эшлисең син шул вакытта ди? Мин ди итәкләремне җыештырып, аяк астыма карап ди, эләкмәсен дип әйтеп, ягъни итәк каплап торырга мөмкин. Итәгемне җыештырып ди, чәнечкеле колючкалар үсә. Һәм шушы колючкаларга эләкмәс өчен ди, мин аларны атлап яки кырыйдан узам ди. Аңладыгызмы ничек? Менә. Әнә нинди мисал. Гөнаһны күрдең, син хәзер тормыш юлыннан барасың, гөнаһны күрдең, аның яныннан әйләнеп узасың. Яки өстенә басмаска тырышып, эләгә күрмәсен иде дип әйтеп, өстеннән атлап узасың. Ягъни саклану була бу. Димәк, гөнаһлардан саклану ул тәкъвалык була. Ул шушындый зур мәгънәгә ия булган сүз. Тәкъвалык ул Аллаһ Тәгаләнең һәр вакытта күреп торганлыгын белеп, гөнаһларны эшләр, э, эшләүдән оялу дип атала. Ә менә Гали ибн Әбу Талиб нәрсә дип әйткән? Тәкъвалык турында. Тәкъвалык турында әйтә Гали ибн Әбу Талиб. Әл хауфу минәл җәлил дигән. Җәлил ул, ягъни Аллаһ Тәгаләнең исеме, ягъни бөек, хөрмәтле, ягъни Аллаһ Тәгаләнең исеме. Анардан курку ди. Аллаһ әл-хауфу минәл җәлил. Аллаһ Тәгаләдән курку. Гөнаһ эшләүдән. Әл-гамәлу бит-тәнзил. Коръән белән ди гамәл кылу ди. Менә Коръәндә укыдың, Коръәннән укыдың, харамнарны белдең, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын белдең һәм шушының белән гамәл кылу. Коръәнне матур иттереп тәҗвид белән укыдың, перевод тәрҗемәсен дә беләсең, гарәп телен дә бик яхшы беләсең ди. Файдасы юк, боларның берсе дә. Кешеләр син Коръән укыган вакытта елап утырсалар да, файдасы юк, әгәр дә син Коръән белән гамәл кылмасаң. Әл-гамәлу бит-тәнзил. Ягъни Аллаһ Тәгалә иңдергән Коръән белән гамәл кылу ди. Гали ибн Әбу Талиб әйтә. Өченчесе нәрсә ди? Әр-рида бил калил ди. Аллаһ Тәгалә сиңа биргән нигъмәтләрдән, ризыктан әз булса да ди, аз булса да, шушынарга риза булу. Ник соң анарга бирә, миңа бирми дип әйтеп түгел. Аллаһ Тәгалә биргәнгә риза булу ди. Ягъни аз булса да. Бусы булды өченче һәм нәрсә? Һәм дүртенчесе әл-истигъдаду лияумир рахил. Һәм бу дөньядан китә торган көнеңне уйлап, изге гамәл белән әзерләнеп тору. Ягъни бу дөнья э, бит инде дәвам итә торган урын түгел, мәңгелек. Без бу дөньядан китәбез. Мәңгелегең өчен әзерләнеп, шушынырга изге гамәл кылу дигән. Гали ибн Әбу Талиб. Менә бу җәмәгать тәкъвалык. Менә әгәр дә син кирәк вакытта, кирәк вакытта шушыларны искә төшереп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын уйлап, хәтта үзеңә авыр булса да, хәтта үзеңә авыр булса да, авырлык килгәнлеген белсәң дә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын уйлап, берәр харам булган эштән баш тартуың бу була тәкъвалык. Менә мин сезгә сөйләгәнем бар микән, юк микән? Бер вакытны Бу Эмиратта. Эмиратта булган хәл. Бер егетнең әтисе әнисе юк. Бу, бу егетнең өч сеңлесе бар. Бу инде вәли бит инде, җаваплы э, сеңелләрен карый. Эшкә керергә теләгән администратор булып инде гостиницага. Кергән, барган һәм әйт, әйткәннәр монарга кабул итәбез, ләкин сакалыңны кырырга кирәк. Монда сакаллылар эшләми, чип-чиста иттереп кырынасың да киләсең. Шунда кунакларны каршы ала торган җиргә, ресепшн дип атала инде. Һәм бу хәзер нәрсә эшләргә? Тормыш авыр, торм... сеңелләрен карарга кирәк, эш кирәк. Туганнар әйтәләр, эй, рәхәтләнеп эшлә. Кырында, әйдә. Бер шәехкә бара. Моны шул шәех сөйли инде бу историяне. Шәехкә бара, сакалны кырырга миңа ярыймы икән, юкмы? Бу пәйгамбәребезнең сөннәте. Җәмәгать әйтәсем килә, дүрт мәзхәбтә дә, дүрт мәзхәбтә дә, дүрт мәзхәб. Имам Әбу Ханифә, имам Әш-Шафигый, имам Әхмәд, имам Малик мәзхәбләр, мәзхәбе дүрт мәзхәб бит инде. Шуның берсендә дә сакалны кырырга ярамый. Әй, ярамый. Аны кайбер кеше аңламый инде, әлбәттә. Һәм бу егет шәехкә мөрәҗәгать иткәч, шәех әйтә, юк, сакалын кырма, дип әйтеп. Ләкин шәех бит инде аның артыннан карап йөрми, шулай бит. Туганнары бик каты анарга бәйләнәләр. Ник син шул эштән баш тартасың, дип әйтеп. Сакалын кырмаган, бу эшкә кермәгән, моны кабул итмәгәннәр. Бу өч ел буе азапланып, аннан монда йөреп, шул шабашка диябез мин аны теге теләсә кая йөреп, шулай эшләп, сеңелләрен карый, бик каты авырлыклар күрә, әллә нинди сүзләр дә әйтәләр анарга, туганнары, дуслары. Һәм өч ел буе азаплана. Менә бу шейх сөйли. Бер заманны бер егет ди, машина белән туктады да ди, миңа ди, э, кычкыра ди. Мине таныйсызмы дип ди, килә ди минем янга ди. Мин юк танымыйм дип әйттем ди. Ну, өч ел элек булган хәл инде. Э, мин сезгә ди рәхмәт әйтергә телим ди. Менә сезнең фәтвагыздан соң ди, миңа шуңа каты сынаулар килде ди. Шундый каты сынаулар килде ди. Мине Аллаһ Тәгалә бик каты сынады. Һәм шушы сынаулардан соң ди Аллаһ Тәгалә миңа юлны ачты ди. Минем хәзер ди берничә кибет ди, ислемайлар сата торган кибет, тагын ниндидер кибет инде бизнес белән шөгыльләнә. Бу шәех әйтә, шундый ди кыйбатлы, шундый машинадан төште бу ди, миңа ди бүләкләр бирә ди. Менә сезнең фәтвагыз ди, мин ди э, сезнең сүзегезне тыңладым ди. Пәйгамбәребез сөннәтен калдырмадым ди. Бу җәмәгать намаз да түгел, ураза да түгел, әй бит. Башка да түгел, сакал гына кыру, әй бит. Ләкин ул шушынардан баш тарткан һәм Аллаһ Тәгалә анарга 3 ел сынаудан соң юлларын ачып җибәргән. Уйларга ярамый. Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә юлына кердең икән, син теге как сыр в масле будешь кататься дип әйтәләр бит әле, алай түгел. Мөселман булгач, бөтен нәрсә сиңа, э, бөтен яхшылык килеп тора, явып тора дигән сүз түгел. Аллаһ Тәгалә сине сыный башта. Сине бик каты сыный. Нәрсә эшләр икән бу дип. Һәм менә бу егеткә Аллаһ Тәгалә юлын ачып җибәргән. Сынаулардан соң. Нәрсә аркасында ул шуңардан баш тартты шушы эштән? Тәкъвалык. Ягъни бу тәкъвалык бит. Менә Талак сүрәсе бында бар. Карагыз әле, җәмәгать. Бу Талак сүрәсеннән шушы аятларны сез укып карагыз әле өйгә кайтканнан соң. Монда инде әлбәттә талак теге развод турында сүз бара. Ләкин ул аерым бер аерым бер килә җөмлә булып Коръәндә нәрсә дип әйтә? Икенче аяттә шушы сүрәнең. Ва ман яттакиллаһа яҗгал лаху махраҗа. Әгәр дә берәү ди тәкъва булса Аллаһка ди, ул анарга ди авырлыктан чыгарга ди, юлын ясап күрсәтә ди. Менә тупикта син хәзер. Килеп терәлгән, бер кайда барырга урын юк. Нишләргә белмисең хәзер. Ишекләр ябык бөтенесе. Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр тәкъва булсагыз ди, мин сезгә ди, шушы проблемадан, шушы мәшәкатьтән чыгарга ди юл ясыйм ди үзем ди. Менә карарсыз үзегез иншалла э, тәфсирдән. Яҗ'ал лаху махраҗа. Махраҗ дигән сүз нәрсә? Тәҗвидтә дә махраҗ дибез бит әле, әйме? Чыга чыга торган менә шушы тамактан чыгамы ул, әйме, борыннанмы? Э, шушы чыга торган, хәреф чыга торган урын инде бит. Махраҗ ясыйм ди, юл ясыйм ди, авырлыктан чыгарга ди сезгә ди. Әгәр тәкъва булсагыз ди. Вә игътибар итегез җәмәгать, 3 аятта вә ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Үзе исәпләмәгән урыннан ди, анарга ди ризыгын бирәчәк. Белдегезме? Үзе исәпләмәгән урыннан, бөтенләй уйламый торган, көтми торган урыннан Аллаһ Тәгалә анарга китереп бирә ярдәмен һәм ул исе китәчәк анарга, беләсезме? Менә шуңа күрә э, бер вакытны бер кеше әйтте, акча юк бит дип, хаҗга барырга акча юк бит ди. Э, беләсезме? Анарга Галимнәр әйтәләр, хаҗга барыр өчен акча кирәкми ди. Ничек инде акча кирәкмәсен ди? Нәрсә кирәк? Теләк кирәк, тәкъвалык кирәк. Әгәр тәкъвалык булса, үзеннән үзе сиңа Аллаһ Тәгалә җибәрә акчаны. Менә бер кеше басып тора икән. Бер кеше тук, бер машина туктады да ди, туктады да ди. Шушы син мохтаҗ түгелме дип әйтте ди. Хаҗга барырга теләгән бу кеше. Бу кеше машинадан төшкән дә, синең мохтаҗ кеше түгелме дигән. Бу бай кеше, зәкәт түләргә. Мохтаҗ дигән. Мә сиңа зәкәт дигән дә китеп барган. Ачып караса, хаҗга барырлык акча. Бу беләсезме ничек? Үзеннән үзе Аллаһ Тәгалә. Бу кеше китереп, э, бу кешене җибәргән сәбәп. Бу кеше әйтмәгән, миңа дога кылырсың, миңа хаҗга баргач дога кылырсың. Бу нәрсә эшләгән ул җәмәгать? Бу акчадан котылган. Менә зәкәт дигән вакытта тәкъвалык кирәк. Менә мәсәлән, әгәр дә кешенең э, ярар анда, мәсәлән, анда бер кешенең хәзергесе вакытта зәкәт түләргә бит инде 85 грамм алтынның бәясе кирәк, әйме? 750 мең дип әйтик инде, ярар. 750 мең акчасы булса, нисаб дип атала, бер ел узган булса, ул анардан 40-тан э, берен э, ала да, ул акчаны чыгара. Ул күп түгел бит инде, әйме? Ләкин әгәр дә Э, берничә нисаб булса, бик бай кеше булса, мәсәлән, әйме? Аның 100 миллион йөри анда, 200 миллион, яртышар миллион э, анда, 500 миллион йөри. Шулай бит? Аның бит хәзер зәкәтен санасаң, аның зәкәт түли торган акчасы күбрәк була, шулай бит? Менә ул, әйме, менә шушыны чыгара бер 700 мең акчаны. Зәкәткә дигән, 700 мең акча ди монда ди. Әйме? Берсе әйтә, мин ди бу акчаны ди, Мин ди кызганып түгел ди, мин шатланып бирәм ди. Чөнки бу минеке түгел ди, беләсезме? Бу минеке түгел, бу ярлылар өлеше ди. Җәмәгать ди, менә мин моны ди бер, бер видео караган идем шулай. Менә мин моны яздырам ди, әйме? Бу мактанып түгел ди. Менә белегез ди, бүтәннәр ди. Сез ди зәкәтне биргән вакытта мин акча бирәм дип бирмәгез ди. Ул кешенекен бирәсез, сез ул сезнеке түгел ди. Белдегезме? Менә бу да тәкъвалык. Менә әгәр шулай эшләсәң, шулай эшләсә, Аллаһ Тәгалә анарга нәрсә ди? Исәпләмәгән урыннан ди, тагын ди, мин анарга ди, э, китереп чыгарам ди ризыгын ди. Ләкин моның өчен нәрсә кирәк? Тәкъвалык кирәк. Бу җәмәгать беренче булды, беренчесе. Шулай ук бу аят э, бу шул ук сүрәдә ул. Менә ва ман яттакиллаһа яҗгал лаху мин әмрихи юсра. Дүртенче аят. Әгәр берәү тәкъва булса Аллаһка карата ди. Аллаһ Тәгалә аның ди эшен ди җиңеләйтер ди. Белдегезме? Бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бит ул. Ул безгә кемдер вәгъдә бирми. Ниндидер бер кеше Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә. Әгәр тәкъва булсагыз, яҗгал ләһу мин әмрихи юсра. Аллаһ Тәгалә ди, аның эшен ди җиңеләйтер ди. Аның эшенә җиңеллек бирер ди Аллаһ Тәгалә үзе. Аның шушы кешенең эшенә. Һәм шулай ук тагын тәкъвалык турында 5 аятта Ва ман яттакиллаһа юкаффир анху сайyiатихи ва югзим лаху аҗра. Әгәр берәү Аллаһка тәкъва булса ди, ул аның хата гөнаһларын кичерер Һәм анарга әҗерне, севапны зур иттереп, олы иттереп бирер, ди. Бишенче аят. Җәмәгать, бөтенесе менә шушы Талак сүрәсендә бу. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, кайда гына булсаң да, нинди генә урында булсаң да, һәм нинди генә вакыт булмасын, тәкъвалык күрсәт. Тәкъвалык күрсәт. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын уйла. Кешедән оялма, кешедән курыкма. Мәсәлән, э, мин әйткәнем дә бардыр инде, бәлки э, мин ул кеше белән мисал китергәнем бар инде. Мәсәлән, әти-әнигә карата изгелек, изгелекле булу, ул тәкъвалык кирәк аның өчен. Э, әниең, әни шылтырата ди. Рамзан Кадыров әйтә. Медведев президент. Ул президент белән басып тора. Телефоны шылтырый Рамзан Кадыровның. Э, извините, Дмитрий Анатольевич, мама звонит. Надо ответить, ди. Медведев әйтә. Белде. Менә ул хәзер бит инде бөтенләй сүндереп тә куя ала бит. Әнисенә мин занят дип тә әйтә алаймы? Юк. Мама звонит, все. Надо ответить ди тегесе дә. Белдегезме? Тәкъвалык беркемнән дә курыкмаска. Һәм шулай ук икенче, монда интервью алалар бу Кремльдә. Кремльдә. Ул бит гыйбрәтне бөтен җирдән э, алып сөйләргә кирәк. Кремльдә анарга Рамзан Ахматович фәлән-фәлән шундый сораулар бирәләр инде. Бу тиз генә җавап бирде. Извините, я спешу, время молитвы ди. Бу намаз укырга. Путин янына килгән бит инде ул. Э, Кремльдә кем булса да намаз вакыты намаз укырга, аннары все, аннары дальше була бүтән эшләрне хәл итәргә. Менә күрдегезме? Ә монда кайбер кеше, әй бит, больницага кереп ята, комфортный больницага кереп ята, бөтен җирдә ару, стерильный бит инде, чип чиста, намаз укымый. Больницада намаз укымый. Ә ничек укырга ди? Шунда торып укы, яны карават янында укы, аерым бер э, җирдә укы, әгәр утырып укы, э, басып укый алмасаң, яткан хәлеңдә укы. Тәһарәт ала э, алмасаң, тәяммум белән укы. Тәяммум да ала алмасаң, тәяммум ала алмасаң, аңыңда булсаң, яткан килеш тәяммумсыз, тәһарәтсез укы. Тәкъвалык. Бөтен җирдә тәкъвалык кирәк. Менә нәкъ шушыны Аллаһ Тәгалә карап тора да инде. Тәкъвалык кайда ул дип сорагач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм тәкъвалык менә монда дигән. Калебтә. Тәкъвалык ул телдә түгел, матур сөйләүдә түгел, матур иттереп теге Коръән укуда да түгел, э, матур иттереп кешеләр карап торган вакытта э, намаз укуда түгел, э, тышкы якта түгел тәкъвалык. Тәкъвалык менә монда. Менә Аллаһ Тәгалә шуңа монда карый, күңелгә карый. Менә бу инде җәмәгать бу беренче өлеше, пәйгамбәребез әйткән хадиснең бу беренче өлеше. Аллаһ Тәгалә күркәм иттереп аңлауны насыйп итсә иде. Барыбызга да. Икенче өлеш Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вәсәлләм Ва атбигhi сайyi'ата al-hasanata тамхуха ди. Әгәр бер э, начарлык эшләгән булсаң, ягъни гөнаһ эшләгән булсаң, аның артыннан бер яхшылык эшлә дигән. Ул яхшылыгың шушыны эшләгән гөнаһыңны сөртеп алыр ди. Ягъни юып алыр, сөртеп алыр. Менә әгәр дә кеше э, берәр гөнаһ эшләсә, ул кеше нәрсә эшләргә тиеш? Беренчедән, гөнаһ эшләсә. Әйе, ул тәүбә итәргә тиеш. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга тиеш. Менә безнең халыкта бит күркәм сүз бар гел. Э, ләкин аны урынсыз әйтәләр кайвакытта. Әстәг, әстәг, әстәгфирулла дип, әйме? Кыскартып та әйтәләр. Әйтеп бетерергә кирәк. Әстәгфирулла. Ләкин ул әстәгфирулла дигәнне менә син берәр ярамаган бер эшне эшләделәр, әстәгфирулла дип әйт. Яки син үзең берәр нинди эшне эшләдең, э, ярамаганны әстәгфирулла дип әйт. Ягъни Аллаһдан гафу сорыйм дигән сүз. Хәтта намаз укып бетергәннән соң да без өч тапкыр әйтәбез әстәгфирулла, әстәгфирулла, әстәгфирулла. Ни өчен? Чөнки намаз эчендә дә кимчелекләр бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән гел гафу сорыйбыз. Бу беренче дә җәмәгать, беренче. Берәрсенең гайбәтен ишеттең, мәсәлән, әстәгъфируллаһ. Син тыңлап утырдың, беренчедән. Тыңлап утырдың, бер галим э, янында утырган вакытта берсе ризык әзерләргә китә дә, аның гайбәтен, ул ризык әзерләргә киткәч, аның гайбәтен сөйлиләр. Хәзер ул ризыкны алып килә, ризыкны алып килә дә, бу галим әйтә калганнарга, элек ди, без ди ризыкны ди ипидән башлый идек ди, сез иттән башладыгыз ди. Әй, гайбәт. Сез иттән башладыгыз ди. Без ди элек ди ипидән башлый идек ди, ә сез иттән башладыгыз ди. Нинди ит? Аллаһ Тәгалә әй ит ди бит аны. Ә ул ит кенә түгел, әле ул ул үлгән кардәшеңнең ите ди. Үлгән кардәшеңнең ите. Менә үлгән кардәшең ята. Менә Хуҗурат сүрәсендә нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Сез ди яратасызмы ди үлгән туганыгызның итен ашауны ди. Фәкәрихтумуху ди, чирканасыз бит ди. Менә күз алдына китерегез, аның берәр җиреннән итен кисеп аласың да һәм ашыйсың. Менә шушының кебек дип Аллаһ Тәгалә мисал китерә. Белдегезме? Ә ул гайбәтне һа бер нәрсәгә дә санамыйлар һәм санамыйбыз. Шуңа күрә тәүбә итәргә кирәк. Әстәгъфирулла. Безнең әгәр сөйләшә башласаң, әйме, 99% гел кеше. Гел кеше. Менә бу да җәмәгать беренчесенә кайтып кала, тәкъвалык. Беренчесенә кайтып кала. Э, ну, адәм баласы бит инде фәрештә түгел, гөнаһ эшли. Аллаһ Тәгалә дә әйтә, хадис кодсидә, иннакум тухтиуна бил-лейли ван-нахар. Сез ди төнлә дә, көндез дә ди гел гөнаһ эшләп торасыз ди Аллаһ Тәгалә. Ва ана агфиру зунуба җәмиа. Ә мин ди бөтен гөнаһларны гафу итәм ди. Фастагфируни агфир лакум. Миннән гафу сорагыз, мин сезне гафу итәм ди. Ул Аллаһ Тәгалә белә адәм баласының гөнаһлы икәнлеген, ләкин син тәүбә кыл. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ ва атубу иләйһи. Ва атубу иләйһи. Тәүбә кылам. Ягъни кайтам Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһдан гафу сорыйм. Аллаһның рәхмәтен өмет итәм. Гафу сорыйм Аллаһ Тәгаләдән дип. Менә әстәгъфируллаһ. Гел Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки безнең гел хата гөнаһлар гел кунып тора безгә җәмәгать, тузан кунган кебек. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, сез ди Юк. Куллу ибн Адам хатта. Һәрбер адәм баласы ди хаталанучы ди. Гел хата, гел гөнаһ эшләп тора. Менә берсен эшләде, икенчесе, икенчесен, тагы өченчесен, дүртенчесен. Гел эшләп тора ул хата. Шушы хата, гөнаһ эшләүчеләрнең иң хәерлесе бар ди. Иң хәерлесе тәүвәбун ди, тәүбә кылучылар ди. Кеше белеп тә эшләргә мөмкин, белмичә дә эшләргә мөмкин гөнаһны. Менә белә ул гөнаһ икәнлеген, ләкин ул түзә алмаска мөмкин, беләсезме? Адәм баласы, нәфсе аның көчлерәк, ул аны җиңә ул аны. Төрле гөнаһ. Кызыга ул хатага, гөнаһка һәм менә шушы аны мәҗбүр итә, нәфесе аның этәрә дә шушы гөнаһка. Ул аны эшли һәм аннары ул үкенә, тәүбә, тәүбә кыла. Ул гел очрап тора, ул элек тә булган, ул хәзергесе вакытта, җәмәгать хәзергесе вакытта бөтенләй дә куркыныч. Хәзер зина. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям? Мин өммәтемдә ди, ике төркем җәһәннәмгә керә торган ике төркемне ди, беләм ди, мин әле аларны күрмәдем ди. Мин әле аларны күрмәдем ди. Мин әле аларны күрмәдем дигән нәрсәне аңлата? Әле алар әле ул вакытта булмаган, киләчәктә генә булачак дигән. Беренчесе ди аларның ди ирләр ди кулларында ди аларның ди үгез койрыгына охшаган ди чыбыркылар булыр ди. Дубинкамы инде чыбыркымы? Менә үгез койрыгы хәтле ди. Һәм алар аның белән кешеләрне кыйнарлар ди. Гаепсез кешеләрне кыйнарлар ди. Бу беренче. Төрле монда вариантлар бар инде алар кемнәр. Без аны озвучивать итеп теге предварительно э, шулар шулар дип әйтә алмыйбыз. Икенчесе, икенчесе әйткән, э, нисаун касиятун гарият ди. Алар хатын-кызлар ди. Алар үзләре киенгән ди шул ук вакытта, шул ук вакытта чишенгәннәр ди. Хәзерге вакыт түгелмени ул? Алар карыйсың, киемнәре бар, ләкин икенче карыйсың, кием юк. Ул шундый дәрәҗәдә сыланып тора, ул шундый дәрәҗәдә юка, үтә күренмәле. Ул шундый дәрәҗәдә бер моннан куйган, элеп куйган, моннан куйган. Бүтән бер нәрсә дә. Менә шушындый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, мин әле аларны күрмәдем ди. Менә бу бик зур фитнә. Бу җәмәгать ирләр өчен дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Мин анардан да куркынычрак фитнә калдырмадым ди ирләр өчен ди. Анардан да ди куркынычрак фитнә юк ди ирләр өчен. Шундый фитнә азгынлыкка җибәрә, этәрә торган, тарта торган фитнә. Менә әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Бөтен җирдә кайбер кеше кино карыйсың. Нәрсәндә? Анда зина. Аны күрсәтәләр, нәрсә дип, любовь. Аннары ызгыш, талаш, үтереш, балаларның ятим калулары. Бөтенесе менә шушы ир белән хатын арасындагы зина бозыклык аркасында. Зина аркасында. Гаиләләрнең таркалуы. Бу җәмәгать барыбызга да билгеле. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм, әгәр дә ди, син ди бер гөнаһ эшләдең икән, ул гөнаһның артыннан тәүбә итеп кенә түгел, ә бәлки тагын әле аның артыннан бер яхшылык эшлә Аллаһ ризалыгы өчен ди. Ул аны бөтенләй бетерергә кирәк. Теге бер слой шушындый пленка кебек капланмасын өчен э, йөрәккә кара нокталар куелып өстәлмәсен өчен кара нокталар бит ул күбәя. Кара нокталар күбәйсә, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ул калебне томалап ала ди, аннары соң томалап ала да, аннары соң бернинди дә яхшылык керми башлый анда. Әллә нинди вәгазьләр сөйләсәң дә, ул кешегә аннары яхшылык керми башлый, вәгазьләнми башлый. Шуңа күрә гел аны нишләргә куша? Ул гөнаһны бетерергә, аның урынын да бетерергә, ягъни э, сөртеп торырга куша һәр вакытта. Мен нәрсә белән? Яхшылык белән бер гөнаһ эшләдең, э, аның артыннан тәүбә ит тә садака бир. Бер галим әйтә, э, мин ди, шулай гөнаһ эшләгәч, ди, ураза тота башладым ди. Нәфесем әйтте, ураза тоту авыр дип әйтте ди. Һа. Аннары соң э, гөнаһ эшләгәч садака бирә башладым да ди. Э, саранлыгым әйтте ди. Э, садака болай бирә башласаң дип әйтеп. Мин шуның шуның сәбәпле аннары гөнаһлардан тыела башладым ди. Нәфескә бит авыр ураза тоту, шулай бит? Әгәр хәзер син гөнаһ эшләгән саен ураза тотасың, ди бит. Димәк, син хәзер шушы билгеле гөнаһны шуның аркасында туктатасың. Моның өчен бит хәзер ураза тотарга кирәк була. Яки садака бирергә кирәк була, яки корбан чалырга кирәк була дигән сыман инде. Но изгелек эшлә. Ике рәкәгать намаз укы. Күршеңә берәр яхшылык эшлә, кешегә берәр яхшылык эшлә. Ягъни нинди дә булса бер яхшылык эшлә ди аның артыннан ди. Менә пәйгамбәребез вакытында саллаллаһу алейхи ва саллям бер кеше килә дә шушындый бер яшерми, яшерми, анарга бик авыр була инде. Ул әйтә, бер хатынны ди кочакладым, үптем ди. Бөтен ят хатын. Туганым да түгел, бөтен ят хатын. Ир аның каядыр була, бу хатынны иркәләдем ди мин ди. Зина юк. Үптем, кочакладым, үптем, иркәләдем ди. Һәм бу җәмәгать э, күңеленә авыр була, нишләргә белми һәм пәйгамбәребезгә әйтә. Пәйгамбәребез дәшми, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Икенде җитә, икендегә азан әйтәләр. Һәм шуннан соң, икендедән соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, теге кеше кайда әле ди? Теге кеше, мин монда ди, бая сорау биргән кеше. Мин монда ди. Син безнең белән ди намаз укыдыңмы хәзер ди, җәмәгать белән. Намаз укыдым ди. Нинди икенде намазы укыдым ди. Шатлан, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһыңны гафу итте ди. Бу кечкенә гөнаһ санала инде. Бу кечкенә гөнаһ санала. Аллаһ Тәгалә синең гөнаһыңны гафу итте. Чөнки ул җәмәгать белән намаз укыган. Шушы гөнаһтан соң яхшылык эшләгән. Тәүбә дә кылган инде ул. Тәүбә бит инде ул нәрсә? Ул үкенү. Үкенеп тәүбә итте һәм аннары тагын намаз да укыды. Аллаһ Тәгалә сине гафу итте. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Иннал хасанати Коръәндә юзһибна сайyiат. Залика зикра лизакирин. Э, дөреслектә яхшылыклар, изге гамәл, ул начарларны ди э, җибәрә ди, сөртә ди. Бу ди вагазләнүчеләр өчен ди вәгазьдер ди. Вәгазьләнүчеләр өчен, тәүбә кылучылар өчен, зикер кылучылар өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, э, бу ди вәгазь ди, зикер, искә төшерү ди. Бу сәхабә сырый пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бу ди шатлык ди минем өчен генәме ди, әллә бөтенесенә дәме ди. Пәйгамбәребез әйтә, барысына да ди. Бу инде аңлатмый, менә хәзер син барасың да, бер гөнаһ эшлисең дә, тукта, аның артыннан берәр яхшылык эшлим дип, максатчан, ниндидер бер хәйлә белән аның артыннан тәүбә итәрмен әле, аның артыннан берәр яхшылык эшләрмен әле дип әйтеп, максатчан ул гөнаһны эшләргә ярамый инде. Аны аңларга кирәк, дөрес иттереп. Монысын да аңладык, җәмәгать. Вә әтбигы сәййәтәл хәсәнәтә тәмхуһа. Гөнаһ эшләгәннән соң ди, гөнаһ эшләдең икән, гөнаһ эшлә дә, аннары аның артыннан яхшылык эшлә димәгән. Дөрес аңларга кирәк шулай ук. Әгәр гөнаһ эшли калсаң, аның артыннан яхшылык эшлә. Ягъни яхшылык дигән сүз Аллаһ ризалыгын өмет итеп эшләргә. Аңлашылдымы? Анда тел белән әйтергә кирәкми. Аллаһ ризалыгы өчен э, эш, э, эшлим дип әйтеп, менә ният ул менә монда калептә. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә синең шушы хаталарыңны, гөнаһларыңны сөртеп ала шушы изге гамәлең белән. Һәм инде Өченче киңәш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең ва халикин наса би хулукин хасан һәм кешеләргә карата күркәм холык белән мөгамәлә кыл. Һәм кешеләргә карата күркәм холык белән мөгамәлә кыл дигән. Менә монда игътибар итегез, җәмәгать, кешеләргә карата дигән. Әйткәнме монда мөселманнарга карата гына диеп? Юк, әйтмәгән. Бөтен кешеләргә карата кем булуына карамастан, нинди дин тотуына карамастан, бәлки бөтенләй ышанмый торгандыр ул. Ул кешеләргә, нинди генә кеше булмасын, ул кешеләргә карата күркәм холык белән мөгамәлә кыл, ди. Әле ул башка кешеләргә карата, башка диндәге диндә булсалар, мәсәлән. Син әле мин әйтер идем, аларга карата киресенчә тагын э, яхшырак булырга тиеш. Чөнки алар Коръәнне укый белми бит. Алар бит менә шушы 40 хадис китабын укымаганнар. Динне белмиләр. Алар карыйлар мөселманнарга беренчедән. Сиңа кем менә шушы, мәсәлән, корбан гает, корбан ит, менә миңа ит кертә башладылар. Менә миңа бер мөселман егете продуктлар алып кайтып бирде ди бер бер әби, мәсәлән, безнең диндә булмаган әби. Э, кем? Болар, әһә, болар мөселманнар. Кара әле, миңа бер вакытта да әле беркем дә миңа ди бернинди продукты да пакетлар белән керткәне юк ди. Миңа бер вакытта да ит биргәннәре юк ди. Кара, бу коры гел мөселманнар монарга ярдәм итә. Бу бәлки христиандыр, бәлки бөтенләй бүтән диндәдер, бәлки ул бөтенләй ышанмыйдыр. Ләкин моның хәзер күңеленә нәрсәне салырга мөмкин Аллаһ Тәгалә? Мөселманнарга карата мәрхәмәт. Менә хәзер гел менә шушындый кемнәр ярдәмчел? Кавказ, Кавказ халкы ярдәмчел дип әйтәләр. Менә Дагестанда эксперимент, машина туктады, машина ватылган моның. Э, бу туктый да капотын ача, юри генә, ватылмаган, тикшереп карый. Туктый да бер-бер артлы туктый башладылар ди. Кардәш, ярдәм кирәкмиме, нәрсә булды дип әйтеп. Гел дагестаннар ди, дагестаннар яки чеченнар ди. Монда инде милләтне әйтмим мин, менә мөселман булганга күрә әйтәм. Мөселман. Менә шушындый кеше мөгамәлә кылырга тиешле. Э, кешеләрне исламга тартыр өчен. Аларны бүтән берничек э, тартып булмый. Менә э, бәлки син Коръәнне дә матур укый торгансыңдыр, бәлки биш вакыт намаз да укыйсың. Ләкин бит алар синең намазга карап та, башка гыйбадәтләреңә карап та ислам динен Белмиләр әле. Бу алар алар әйтергә мөмкин, болар гыйбадәт кылалар инде үзләренчә дип, әйме? Ләкин алар кеше бик яхшы сизә отношениене. Кеше бөтен кеше ярата бит үзенә карата йомшак булганны, шушындый э, булышканны ярата. Ә ул аны истә калдыра. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, яхшы холык белән мөгамәлә кыл башкаларга дигән, башка кешеләргә. Менә тарихчылар әйтәләр, мөселманнар, сахабәләр, э, менә Индонезиядә беләсезме, бик күп мөселманнар. Э, иң күп мөселманнар саны шушында. Индонезиядә сату алу белән сахабәләр йөри башлаганнар. Аларны каршы алып, алар белән инде сату итә башлагач, шушы төп Индонезия халкы ислам динен алардан күргәннәр. Алар да анда берни сугыш булмаган, берни сугыш белән кермәгән. Алар базарда мөселманнарны күрәләр, мөселманнар аларга сата. Мәсәлән, нидер бер э, үлчәү белән. Алар өйгә кайтып үлчәп карыйлар, гел. Үлчәп карыйлар икән, 1 килограмм алган, килограммнан күбрәк гел. Аптырыйлар. Ник сез безгә не арттырып саласыз дип сорыйлар икән алар. Алар әйткәннәр, без аз салудан, әзрәк үлчәүдән куркабыз. Чөнки менә Коръәндә монда Мутаффифин сүрәсе бар. Обвешивающие. Үлчәгәндә әзрәк салып, акчасын полноценный алучылар. Менә без шуңардан куркабыз. Аллаһ Тәгалә әйткән, алдап үлчәүчеләргә җәһәннәм газабы дип әйткән. Күрдегезме? Мөселманнарга алдап сатмагыз димәгән, бөтен кешегә. Менә шушыны алар тукта, бу нинди дин соң сезнең? Сораша башлыйлар хәзер. Безнең ислам, ә нәрсә ул ислам? Менә покорность Аллаһу, Аллаһга гыйбадәт кылу. Менә безнең пәйгамбәр бар. Ә кем ул пәйгамбәр? Менә Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Менә безнең китабыбыз бар. Менә әкрен генә шушылай иттереп дин тарала. Ә ник кабул итмәскә бу динне? Кара әле нинди яхшы дин. Ник болар үлчәп карыйлар гел? Без элек мөселман булмаганнар белән сезгә хәтле сату алу итә идек. Гел безгә киметеп әзрәк салып җибәрәләр иде, алдап. Дип әйтеп, менә исламны ничек кабул иткәннәр. Нәрсә аркасында? Мөгамәлә аркасында. Бу күркәм холык. Әле алар тагын йомшак сөйләшә, елмайганнар, шулай бит. Кунакчыллар тагын э, бернинди начар сүз ишетмиләр үзләренә карата. Менә болар бөтенесе, бөтенесе менә кешене җәлеп итә үзенә. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, менә бик зур хадис, мин минем ди янымда иң якын булучылар ди. Э, һәм минем өчен иң сөекле булганнарыгыз ди. Минем өчен сезнең арагыздан минем өчен иң яраткан кешеләр ди. Һәм минем кыямәт көнендә минем янымда булучылар ди, янәшәмдә иң якын булучылар. Сезнең арагыздан ди иң күркәм холыклы кешеләр дигән пәйгамбәребез. Иң күркәм холыклы. Ягъни мөгамәлә кешеләргә карата. Бер-береңә карата мөгамәлә. Һәм бу кыямәт көнендә үлчәү куйганда да иң авыр әйбер күркәм холык дигән. Иң авыры ди. Иң авыр әйбер. Изгелекләрнең иң авыры бөтен гөнаһларыңны җиңелгә чыгара торган иң авыр изгелек күркәм холык дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм менә бер әле э, бусы инде мөселманнарга карата. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, ул озын хадис бер өлешен генә китерәм мин сезгә. Мин дигән кардәшемнең дигән йомышы белән ди, йөрүем минем өчен кардәшемнең йомышы белән йөрүем ди, Менә бер кеше килә дә, минем шундый бер йомышым бар иде. Шундый бер просьбам бар иде. Менә шундый э, нужда бар иде. Менә кайдыр менә барып кайтырга кирәк. Менә шушындый әйберне э, алып кайтасы иде, яки менә шуны эшлисе иде, яки миңа дару алып кайтасы иде. Менә беркем дә барырга юк, менә бара алмыйм үзем. Менә шушындый просьба белән килә. Мин ди шушы мөселман кардәшемнең йомышы белән йөрүем ди минем өчен ди. Шушы мәчетемдә ди, бу Мәдинәдәге мәчет. Шушы мәчетемдә ди бер ай буе бер кая да чыкмыйча шушында гыйбадәт кылып ятудан минем өчен хәерлерәк, сөеклерәк ди. Шушы кешенең, ди, йомышы артыннан, ди, йөрүем, аның йомышын йомышлагынчыга хәтле, ул теләгән әйберне эшләп биргенчегә хәтле, булышып бетергенчегә хәтле, аның йомышы белән йөрүем минем өчен бер ай буе шушы мәчеттә бер ай гыйбадәт кылып ятудан сөеклерәк, ди, хәерлерәк, ди, минем өчен, ди. Пәйгамбәребез әйтә әле аның турында, минем өчен ди бит ул. Ә башкалар өчен тагын. Әле бит ул пәйгамбәребез мәчетендә җәмәгать ике рәкәгать намаз укуың ничә намаз була? Пәйгамбәребез мәчетендә Мәдинәдә 1000 намаз. Мәккә мәчетендә, Кагъбәтулла мәчетендә намаз уку 100 э, мең намазга тора. Мәдинәдә мең намаз. Ә син шушы вакытта хәзер бер ай буе мәчеттән чыкмыйча, син хәзер ничә рәкәгать намаз укый аласың, әйме? Ә мөселман кардәшемнең ди, йомышы белән йөрүем ди, минем өчен ди. Шушы бер ай буе шушы мәчеттә торып, гыйбадәт кылудан хәерлерәк, сөеклерәк минем өчен. Менә шуңа күрә, әгәр дә бер мөселман сиңа нинди булса бер йомыш белән килә икән, мөселман йомыш белән килә икән, Аллаһ Тәгалә сиңа аны җибәргән, сиңа яхшылык теләп сиңа җибәргән. Син анарга ачуланырга тиешле түгел, сиңа киресенчә, хәзер син сиңа кунак килгән мәсәлән, әйме? Яки сиңа берәрсе йомыш белән килгән. Сиңа берәрсе сорау бирә, берәр нинди э, берәр аңламаган нәрсәсе булсын. Син, син, сиңа Аллаһ Тәгалә аны җибәргән, сиңа рәхмәт иттереп. Һәм нәрсә дип әйтә пәйгамбәребез? Мән мәшә фи хаҗати ахихи, мәшә Аллаһу фи хаҗатихи ди. Әгәр дә берәү ди, мөселман кардәшенең йомышы белән йөресә ди, Аллаһ Тәгалә шул вакытта ди, аның ихтыяҗын канәгатьләндерергә ди, үзе ди йөриячәк ди. Ягъни йөриячәк дигән сүз инде аның аның үзенә ярдәм бирер шул вакытта ди. Дигезме? Менә нинди зур э, мөгамәлә күркәм холык урын алып тора исламда җәмәгать. Шуңа күрә менә бу хәдистә инде э, өченче киңәш иттереп пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ва халикин наса би хулукин хасан ди. Урлаудан тыелу, бәлки сиңа берсе, бәлки хәйләләп, бәлки э, сынап карар өчен бәлки нәрсәдер тәкъдим итәргә мөмкин. Берәр харам эшне эшләргә, яки берәр нәрсәне урларга, яки берәр нәрсәне урлаганны сатырга, мәсәлән, киңәш итәргә мөмкин. Юк, кардәш, анда ничек әйтәсең, мин мөселман, мин андый эшкә бармыйм. Син хәзер нәрсә, син чиста, сине берничек тә гаеп итә алмыйлар, шулай бит? Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә кушканча тәкъва булсаң, Аллаһ Тәгалә сине үзеңне саклый. Чөнки тәкъвалык ул җәмәгать, ул менә шушы э, сугыш киемнәре кигән доспех дип әйтәләр инде аны. Менә шушы әйберне кигән кебек хәзер син. Син ниндидер бер теге оболочка эчендә син. Аллаһ Тәгалә сине саклап тора бөтен э, яман нәрсәләрдән. Әгәр дә син тәкъва булсаң. Бу хадис җәмәгать менә шушылай иттереп, э, өч киңәшне үз эченә алган. Шу хадисне э, имам Ат-Тирмизи китерә. Ва кала хадисун хасан, һәм бу хадисне хасан дигән, яхшы хадис дигән. Ва фи бәгъдин нусах, һәм кайбер э, хадиснең икенче төрләрендә Икенче нөсхәләрендә хәсәнун сахих диелгән. Хәсән дә һәм сахих. Ягъни бу хадисне инде без э, хәсән сахих дип әйтәбез, чөнки галимнәр хәсән һәм сахих дигәннәр, достоверный хадис. Менә җәмәгать, менә шушы без инде хәзер шушыны ятлап алып, димәк, беренчесе, кайда гына булсаң да, кем арасында булсаң да, нинди генә вакыт булмасын, нинди генә урын булмасын, тәкъва бул Аллаһка карата ди. Икенчесе, гөнаһлар гөнаһ артыннан изгелек эшлә ди, ул изгелегең гөнаһыңны сөртер ди. Һәм өченче киңәш, кешеләр белән аралашкан вакытта аларга карата күркәм холык белән мөгамәлә кыл дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә хадиснең инде кыскача гына шушылай шәрхе шушылай була. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.